Чираттагы кытлау сәламебез яңа Терешка авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Абдряева Нурия Равил кызына юллана. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан аны якын дуслары Рифия һәм Хашия кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Якты дөньяга килеп, матур гомеренең инде 65-нче ел бусагасына җитешкән дустыбызны без олы апабыз сыман бик якын кабул итәбез. Нурия апаны авылда белмәгән кешеләр дә юк. Сабыр, акыллы, тырыш, уңган, тыйнак, намуслы дустыбыз бар гомерен гаиләсенә багышлап, олы хәрефтән ана, бик яратылган тормыш иптәше һәм сөекле әбекәй булып та яшәп килә. Тормыш иптәше Гилман абый белән якты дөньяга 2 кызларын тудырып, аларны чын кешеләр итеп тәрбияләп, олы тормыш юлларына озаттылар. Бүгенге көндә берсе Саратов, икенчесе Ульяновск шәһәрендә яшәгән кызлары мөмкинлекләре чыккан саен авылга кайтып, аларга төрле яктан ярдәм итәргә ашыгалар. Кызганычка каршы Гилман абыйның гомере кыска булды. Пар канатын югалткан дустыбыз әче сагыш кичереп бу юбилеена кереште. Тик шулай да гомерләр бер генә минутка да туктап калмый. Никадәр генә авыр булса да, барыбер алга карап яши. Шуны белергә кирәк. Без моны эшебез дә ачыктан ачык аңлыйбыз. Шуңа да дустыбыз янәшәсендә булырга тырышып, бер-беребез өчен таяныч та, терәк тә булып гомер сөрәбез. Алтын куллары аның тынгы белми, өендә пөхтәлек булдырып, тәмле ризыклар пешереп, бик матур уйыклар бәйләп вакытын уздыра. Сый тулы хөрмәт белән табыну артында ул бик еш дус-туганнарны кунак итәргә ярата. Янәшәсендә без дә рәхәтләнеп сөйләшеп утырырга чыгабыз. Аның безгә сөйләргә сүзе, тыңларга вакыты да табыла. Кадерле дустыбыз, сиңа һәрчак изге теләктәбез. Үзең тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала җанлы һәм эшкерсез булуың, безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт. Дустыбызның юбилее без дә котларга булдык. Бәйрәменең хөрмәтенә олы шатлыкка тулдык. Гади дә син, бик гадел дә, сыкланырлык бик кеше. Нигә генә алынмасын кулында уйный эше? 2 кызың инҗе төсле, алтындай оныкларың, гомер буенда үстергән җимешнең орлыклары. Сәламәтлек какшамасын, кәефең булсын әйбәт. Тормышта булганың өчен дустыбызга зур рәхмәт. Хөрмәтле Нурия Равиловна, матур юбилеегыз котлы булсын. Якын дусларыгыз юллаган җырны да тыңларга чакырып калабыз. Бәхетле булыгыз. Yılların öterge, terrek bulur duz kirek. Tanış bilişler kul bula, can dostlar bula sirek. Yaşi bilsen dünya matur, dünya king hem tügerek. Durmuş yegini tartu jingel, dostlar bilen birgeler. Yaşi bilsen dünya matur, dünya king hem tügerek. Durmuş yegini tartu jingel, dostlar bilen birgeler. Sakta, ni kırsatta, dostluk jibin şuvaltmay. Yok sebeplerini bar itip, şen dostlarını yuvaltmay. Yaşi bilsen dünya matur, dünya king hem tügerek. Durmuş yegini tartu jingel, dostlar bilen birgeler. Yaşi bilsen dünya matur, dünya king hem tügerek. Durmuş yegini tartu jingel, dostlar bilen birgeler. Poyazıdı tütünler, alga şaba da şaba. Yolun azağında yanda, dik ihlas dostlar kala. Yaşi bilsen dünya matur, dünya king hem tügerek. Durmuş yegini tartu jingel, dostlar bilen birgeler. Yaşi bilsen dünya matur, dünya king hem tügerek.
Turmuş yegini tartu jingel, dostlar bilen birgeler. Yaşi bilsen dünya matur, dünya king hem tügerek. Turmuş yegini tartu jingel, dostlar bilen birgeler. Yaşi bilsen dünya matur, dünya king hem tügerek. Turmuş yegini tartu jingel, dostlar bilen birgeler. Turmuş yegini tartu jingel, dostlar bilen birgeler.